чоклы туганнар, карандашлар, сезне олы бәрәм, Христосның тууым көне һәм жаңа жыл белән котлыйм. Христос дөньяга Алла боерыгы кушуы белән кешеләрне коткару өчен килгән. Ходай безнең котылуыбыз өчен көенә, ул безнең барыбызны да бертигез сөя. Сезгә бар жақыннарыгызга тынычлык, саулык, бәрәкәт телим. Барыбызны да Ходай сакласын. От всего сердца поздравляю вас, братья и сестры, с великим праздником Рождества Христова, наступающим новолетием. Пусть Господь будет в вашей жизни. Здоровья вам, мира, процветания. Берем беленсезне. Малай, қарайын десем мұна. Ай. Нендей тамаша бит малай, нендей тамаша. Хей, әйтсең кіші шаммас, қарасын бұларына. Шәһәрнің нәқ ортасында бит. Өз ширкәулері, ширкәу қиындағына, өзлерінің биналары, қарындаштарының. Малай. Тоқтары, мұнда хәтлі келгәш. Қырашын қарындаштардан бейтанда бейренлер. Бик матыр ұзақ, әр бейренні шуның матыр үттіріп ұздыралар бейталар. Кіріп, жұртларына біраз жаңа жыл білен құтлап шығайым әлі. Есәніктерді саулықларда жаңа жылдар исән соғына келек көрсін. Шошы жұртларға бәрәкәтін берсін. Аллаға тағала біз. Шушында жиылышып, бейренлерді ұздырып ята деп ишітем, енді мен ишітем. Ая, кіріп, жаңа жыл білен құтлап шығарға керек. Қарындаш достарыбызна олар бит бейремлерді бик батыр ұздыралар. Аланың біргіне бейремлерді жырусыз, бейусіз ұзмай. Қыш бабағыз келді. Allah'ın bir gene şükür bir gıybet gidip gittim bile sizge şaklar katıp kırıp giremedim. Dektir geliriz malay. Şehrin ne kurtasından jirinde saylap algan şekilde gene var. Şehrin ne kurtasında üç şirkevimiz var. Şirkev kıyındağına üç jırtığız var. Şulay bit. Allah'a şükür babakay. Allah'a şükür. Jırçı jekev jırtına mine rehim et. Şulay mı? Birinci tapırgına ayakmasın bir tane. Ya güzel bir tarafçı değil mi siz? Rahmet sizge. Dik batır konuşaldınız. Yesinmiş babay. Şırtımıza rehimiz. Arığmısız karındaşlar. Yana yıllar bilen sizni. Hoş kilesin babakay, hoş kilesin yana yıl. Kirişin medeniyeti gürlep tura turgan jırşı jekev jurtundan sizge yana yıl selamları jitkirabız. Babakay biz bugün munda 2021 yılga yamgak yasau için, erişilgen oңышларга şatlanır için, kelesi yılga maksatlar bilgiler için jıyıldık. 2021 yıl kirişin dünyasında nerseleri bilen iste kaldı iken. Yanğa
olsun, yolu bulsun temiz. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Насыйп итсен туганнар, очрашып күп еллар. Сәгать 12 тулганда дус туганнар җыелган. Дәүләт башлыгы эфирда котлый класстан. Бүген бүләкләрне көтә һәр бала, һәр гаиләдә. Күңел ачып бәйрәм итик, яңа ел килә. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Яңа ел, яңа җимеш, ак теләкләр телибез. Бергә һаман булыйк, сау сәламәт яшик. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа кырлар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Насыйп итсен туганнар, очрашу күп еллар. Жа улым, быйылгысы йылларың ничегрәк узды инде? Нинди яңалыклар алып килде? Ниндиләрен калдырып китә, ниндиләрен алып китә быйылгысы җылыбыз? Әйбәт булды. Минем синнән дә сорыйсы киләләр. Ничек килеп җиттең? Минме? Алланың биргәне шөкер, менә беренче тапкыр бит сезнең бу йортыгызда. Менә миңа бик кызык булды, карап белеп чыгыйм әле дигән уй белән кергән идем. Шул хәтле затлы кунаклар белән очрашырга туры килде. Моңынча кермичә ятканыма бик үкенәм. Ай бабай. Син бит инде шул яңа ел белән килгән бабай, кыш бабай. Шуңа күрә мин үзенең милләттәшләремне арулармысыз? Қарындаш туғаннарым, бүтініңізге де Юлбарыс жылында әйбәт, мындай жыл бола көрсін бізге. Барымызға да қарындашларға, туғанларға, барымызға да кір көңіл, яқшы шырай, яқшы тілек, яқшы оңыш алырға жазсын. Sandık tüplerindeki jırlarına
бабақайларымла қаршысында сандуғашлар болып ласайрарман, сандуғашлар болып ласайрарман. Almayağaç bilendi balanağaç, mayırtasız şeşekle atmay şu, mayırtasız şeşekle atmay şu. Oynayıp da bir gelip iskileyip, uzgan ömür kirile faytmay şu, uzgan ömür kirile faytmay yo. Bizning g'mirgaylarla uzar gider, minutlarim sa'atin sanamay, minutlarim sa'atin sanamay. Jayılışqan şaqda sayrashayap, uzgan g'mir kirile qaytmay shu, jaylar o'tkash qishlarda sayramay. Birge şaqda müjgürleşiyap, jaylar o'tkash qishda sayramay. Кыш бабай, ни хәлләрдә исән саулар гына килеп җиттегезме? Алланың бергәне шөкер, исән сауына килеп җиттек. Менә улым, сиңа минем бер сорауым бар. Менә шундый әйтем бар бит. Алда мине ни көтәдер, үткәненә мең рәхмәт дигән сүз бар. Менә син инде бик зур коллектив дип әйтәбез бит. Шулай бик зур ансамбль белән син бүгенге көндә җитәкчелек итәсең. Менә быелгысы ел нинди нәрсәләр белән истәлектә калды? Киләсе елга менә нинди планнар корып яшисез? Менә Кыш бабайның шуларны бик беләсе килә бит. Эй бабай, менә бу үтеп барасы җылыбыз, бу безнең туган телләрне саклау һәм халыклар дуслыгы җылы дип игълан ителгән иде. Менә шы матур җылны без бик матур итеп кенә үткәрдек. Инде яңадан яңа номерларыбызны башкардык. Төрле сәхнәләрдә ут чыгарып, рәхәтләнеп, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, керәшеннәрнең гөрләп торган җырларын тамашачыларыбызга җиткердек. Безне инде Татарстанда гына түгел, Рәсәй буйлап, дөнья буйлап барысы да беләләр хәзер Бәрбәнчек керәшен дәүләт фольклор ансамблен. Бабай инде киләсе елга килгәндә, Алла бирсә, менә шушы юлбарыс җылында юлбарыска атланып, үзебезнең тапырдап торган биюләребезне тагында җыраккарак илтеп, тагында зуррак, тагында куәтлерәк тамашачыларга тапшырырга дигән теләктә яшибез, бабай. Шулай булсын, шундый теләктә каласы килә. Быелгысы елларны инде үзең беләсең, шулай бит, төрле вакытлар булды. Киләсе елларыбызга инде җир җимертеп эшләргә язсын, барыбыз да исән сау булыйк. Шулай булсын, бабай. Инде менә тамашачыларыбызга да, инде менә безне караган һәм безне җараткан тамашачыларыбызга да, сезгә дә, бабай, саулык, сәламәтлек телисем килә. Күңелләрегез һәр вакыт көр булсын, тынычлык телисем килә, иминлек телисем килә, бәхетле, матур киләчәк телисем килә. Бергә булыйк, тегермән кырык, рәхәт яшик. Ай, рәхмәт улым, сүзләрең алтын, шулай була күрсен. Амин. Шивара,
İsenme. Şun musun sen? Sen işi uyduysın son kızım. Şın miken, elle yok miken? Doktora sen üzün kömeli. Мен Аида, Айбағыр этнология сондаршыларға келдім әлі сіңа. Şolay mene, bigrak matır kız bala ikensin. Eyde süylelin, nindi uңышlıklarga eriştiniz kızım. Біз бұл елны бик көп эшләдек. Айбағыр этнология өзінің юбилей, 10-ші сменасын үткәрді. Үйтаннан. Әйе, аны үткәрергә өчен біз дәүләттән грант тоттык. Күпме? Күп, 2-нче елга да тоттык, ышанасыңмы? Тотка шәйбәт. Яңа елда иң зур теләгебез Айбағырга тагын да күбрәк балалар килсен иде. Şolay bulsun kızım. Amin, şolay bulsun. Qo'shin ayqiga belinishga Xudo farishta etgan. Yaproq bayramlari jitkash ne ishlar bo'lsin mekan. Chevarlarning chevari shu Margalina Natusha. Aytayni yuragingga sizni sevmasga qo'sha. Chevarlarning chevari shu Margalina Natusha. Aytayni yuragingga sizni sevmasga qo'sha. Pacha tengalari taqqan galushlar oyog'imda. Barliq do'stlar gurlashib, barliq tursan yanımda. Chevarlarning chevari shu Margalina Natusha. Aytayni yuragingga sizni sevmasga qo'sha. Chevarlarning chevari shu Margalina Natusha. Aytayni yuragingga sizni sevmasga qo'sha. Jiga kulmak tuksan itak pridaniga dolarman. Bitrovlarda gurlashtirib to'ydasi bo'larman. Hey, to'ydasi bo'larman. Bitrovlarda gurlashtirib to'ydasi bo'larman. Hey, to'ydasi bo'larman. Bitrovlarda gurlashtirib to'ydasi bo'larman. Ko'gar sizlar sog' oltin changalar bersin. Прощай, милай, до свидания. Ты обдашмасын микен. Шиберлермен шиберрек сул Маргалина Натуша. Әткәй Иван дәдәй сезне sevmasga qo'sha. Шиберлермен шиберрек сул Маргалина Натуша. Әткәй Иван дәдәй сезне sevmasga qo'sha. Шиберлермен шиберрек сул Маргалина Натуша. Әткәй Иван дәдәй сезне sevmasga qo'sha. Şaulay yürüman, çiğler iskanıda. Şaulay yürüman, çiğler iskanıda. İsime düşe engayiminin kışıt kanlı sütlü aşı. Elle şunu aşağı büskenigen. İsime düşe engayiminin kışıt kanlı sütlü aşı. Elle şunu aşağı büskenigen. Şaulay yürüman, çiğler iskanıda. Şaulay yürüman, çiğler iskanıda. İsime düşe engayiminin güreş
iskeninden. Şallı yurman şiler iskeninden. İpi bulmadı aşarığa, mümkün bulmadı kaşarığa. Layır şurmanların iskeninden. İpi bulmadı aşarığa, mümkün bulmadı kaşarığa. Layır şurmanların iskeninden. Şallı yurman şiler ismesin. Şallı yurman şiler ismesin. Andı yağır zamanalar bezin aziz başkaylarına. Zinhar dostları gile görmesin. Andı yağır zamanalar bezin aziz başkaylarına. Zinhar dostları gile görmesin. Andı yağır zamanalar bezin aziz başkaylarına. Zinhar dostları gile görmesin. Andı yağır zamanalar bezin aziz başkaylarına. Zinhar dostları gile görmesin. Zinhar dostları gile görmesin. Zinhar dostları gile görmesin. Солнце мне Монако, для чего скажи мне? Луна в НТВ, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю. Babakay. Babakay. Nişlewin bu? Babakay. Nişlisin diyeyim. Нешейсің? Қазір бітік жулай ішдей. Міне сіздің тігі шестайдағы Ана Тұтағыз деген кіші бет 3 миллион қараушы жиған өзіне. TikTok'ta. Білмеймін нәрселері шында 3 миллион кішісі бар екен. Әйе. Неше миллионнан қалырға тиіш? Қалышырға тиіш. Менеке 10 миллион болсын, шуңа тырышам. Babakay. Bizning bizning prof bloggerlarımız var. Kreşinler arasında. Kimler al? Көрсетеді миңа. Hazır üretemiz biz seni Şulayma. kilek Haydi, hoya. Арығын абы бабақай. Исен сау Салам, әлі слор. қызым. Сен бит көкпарада тұрасың түгілмесің. Нешік келіп жеттің, шул қатты көп қар яудырдым. Қар кірісі жоқ міне анда колхозда. Колхозда нешік шағырып жіберділер сені іш іштәтмеше. Мына тұра, бабақай, бүгінге бүттін колхоздағы ішлеріні қаншалдаған келдім мұнда. Мына бит сізні кім дейді әлі бұзау дейді ме? Жоқ, бұзау түгіл, біз блогер. Блогер. Мына сенің неше кішің бар? Менің қайда? Инстаграмда ма? Білмеймін де қаядыр міне, қаядыр бәк. TikTokта 10 мың. 10 мың сенікі. Сенің ұлым көп не? 50-ден ортып матша, ортты. 50 мыңнан ме? Әйе. Бір өзіңе 50 кіші ме? 50 мың ме? Әйе, солайға келіп Өзің шығайын. кішкенегіне шының қатты кіші қараймы сені? Мына қорылар, Қашы жеріңні қарайлар екенлар сенің? өзім де шаққатам. Шулай ма? Бабақай, ол ең популяр крешін блогері. Шулай міне. Сен мұны нешік баштап жібердің олам бұл әйбірні? Мен тракторист боларақ, өзімнің тракторда ішләгенлерін түшіріп, шуны қойдым Инстаграмға, шуннан кіші қори башады, yazıla башады, шулай айттырып кіріп кеттім. Міне қазірде кіріп барам, шуннан қаманда барам. Шулай мен алар сенің тігі трактористтар кимеді бит қазір. Шуңар жазыла тұрғандар ақ шәштек боламысың, ақша. Оқша әлбәттә була. Міне тракторың матылмышы әйбәт кенә эшләсә, эшләп була. Әтігі 50 мың кіші ақша төләмей мені сеңа. Юк шул, алары менә түләмей. Рекламы жоқ мұны? Рекламы. Қызым сеңа көпме келе? Меңа келмей. Келмей, алаша меңа нәстәгәсің бұл әйгер. Жоқ, башымның Популяр бар. боласың. Керегі жоқ. Мен бұл айда қышпама қыз.
ғұмыр бойына популяр болды ол. Меңа популярлық керек түгіл. Мына шындай қашпалай болып қалайым әлі. Білесің бе, популяр болу үшін нешлерге керек? Нешлерге керек? Хайп ішлерге керек. Нәшті? Хайп. Ансы нәштейін даның? Өзім дә білмін шол бабақай, нәштем екен? Міне қазір икіге суғышсағыз, мен мұны видеоға түсірем, һәм тиктокқа қоям. Һәм бұл міне хайп болашақ. Шолай міне, кит мұннан. 5 миллион просмотр дейсің. Кит мұннан, Алла саққасын жүшінді матыр жігітті қиынарға мен дикім деп біз керек түгіл. Өздерігіне қалсын керек түгіл. Біздің достық болсын шолай бейт олым. Бек дұрыс бабақай. Міне шол, рахмет. Бейі балық мүлесің? Міне бию бігейбет. Міне биюге мен екі қолап риза. Haydi. Шыршы весіле, сағынып кеттік ел бойы. Шыршы весіле, сағынып кеттік ел бойы. Сен тағында матурырақ бейзәлгенсің бойылы. Сен тағында матурырақ бейзәлгенсің бойылы. Міне? Рахмет. Бәйрәмнәр белән, балалар. Бәйрәмнәр белән уңышлар алып килсен сезгә. Тагын 50 000 подписчигың үстәлсен. Сиңа миллионлап үстәлсен. Рәхмәт. Исән сау булыгыз, җан балалар. Без яңайлар белән. Жүгіріп түссәм су бойына икалаққа зұттыра. Жүгіріп түссәм су бойына икалаққа зұттыра. Инәсі буа-буадыр, қызы қалпақ жуадыр. Қыз жанында түшкенейім күсе қалып буадыр. Қуғаш киттім шарасыз, атым жиктім шаннасыз. Қуғаш киттім шарасыз, атым жиктім шаннасыз. Мен ол қызны шулай сүйем, әйтіргелі шамасыз. Мен ол қызны шулай сүйем, әйтіргелі шамасыз. Алдым қолға думбыры, киттім ұрам бойына. Алдым қолға думбыры, киттім ұрам бойына. Думбырасы керек түгіл, қызлар кіре ойыма. Думбырасы керек түгіл, қызлар кіре ойыма. Барырыйым жол білін, кирте бұйы құт білін. Барырыйым жол білін, кирте бұйы құт білін. Бір ғынақым юкейінше үстіртілер білін. Бір ғынақым юкейінше үстіртілер білін. Етін алдым пышақты, қызын алдым қышаққа. Етін алдым пышақты, қызын алдым қышаққа. Бараушы бар тәбейні түртіп жықтым пышмаққа. Бараушы бар тәбейні түртіп жықтым пышмаққа. Думбыраны ташладым, қызын қыша башладым. Думбыраны ташладым, қызын қыша башладым. Думбырасыны да шарт етіп, қызын өптім жалт етіп. Думбырасыны да шарт етіп, қызын өптім жалт етіп. Токмақ екен, бейерге жайлы екен. Токмақ екен, бейерге жайлы екен. Токмақ айтып бейулері өзі бір бәқіт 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 екен. Олам, мәтірей, қаралы міне сіздің крешінлерінің Питрау деген бәйремін бик мақтап сөйлейлер бит малай. Қаядыр, Мамадыш тиресінде ұзады ме ол шында жүри деген ауылда, міне анда 50 000-нен артық халық жиылады. Дұрыс мі шол? Дұрыс бабақай дұрыс. Эх, міне шunda барға зар интизар болып жатам, енді бар едім де, әрімін деп қорқам. Міне, әйтіп кетері меңа бір-екі сөз. Нендей вақиғалар білін есте қаласың ол міне Питрау деген бәйремегіз. Бабақай, Питрауны көңілі деп әйтсең, бір ниетмеген кебек болар. Питрау har кірашының ерегінде бит ол, бабақай. Білесің ме, Питрауны аны өз көзің білен көрерге керек. Жолай ма, әміне сенің үшін нәрсесі біле есте қалды. Ең есте қалғанны... Бабақай, ең есте қалғанны түгіл, ең қызығын айтам. Бұйыл
Питраудан соң барлық крәшін шиберлері кияуге шығып бітті. Бұйылғылары ғана түгіл, хәтті бұлтырғылары да, барысы да кияуда қазір. Мұнда біздің тіге демші қаршығыбыз Гүрпинәнің іші бек зұр болғандыр енді алайға қалса. Әй, Гүрпи тұрышқан бабай. Мыңландырып, апақар қиылар. Тәугі қарлар, тәугі ярдай, үйрекке ұйылар. Жанны біліп, бітіріліп, апақарлар яуар. Бірін шықар, тәугі ярдай, дикәкірде қалар. Жанны біліп, bitirilip apaqarlar yağar. Birini çıkar devgi yarday, dikkatirde kalar. Anıttırmay, dişlerine kerir. Erip yuqar, çıqar buqar, sevgisi yükedir. Canı dilip, bitirilip, apaqarlar yağar. Birini çıqar devgi yarday, dikkatirde kalar. Kavuşalmay, sağışılangan, yürek mengi deşer. Jirge düşken işi uğırık, büte birin işi var. Canlı dilip, bitirilip, apaqarlar yağar. Birin işi var, devgi yarday, dikkatirde kalar. Canlı dilip, bitirilip, apaqarlar yağar. Birini çıkar devgi yarday, dikkatirde kalar. Birini çıkar devgi yarday, dikkatirde kalar. Birini çıkar devgi yarday, dikkatirde kalar. Крәшін ғайласы барлыққа келді бұл қыш бабай. Шунсы да зұр қуаныш битаның. Шолай ма? Әміне мен қарап тұрам да, сен өзіңді бойдақ түгілмісің. Міне сен өзің қайшан үйленірге жиынасың? Бабақай, бұйыл болмады еді, мен сенен мұны келесі елға сұрармын деп тұрайдым әлі. Сұра, бұйылғысы еліні сен әлемін, пожалысты, көп мі сұрасаң, шоны іштейм. Бабақай, ол Зифа бұйылы, блондинка, ұңған болсын, һәм ең мүгіме крәшін қызы болсын. Шолай ма? Алайса, мен сенің тілегіңні өтейм. Şeşlerimden sıypap sıyersin mi? Sağınıp bilsin
Şeşlerimden sıybap süyersingmi Sağınıp kilsen eğer yanıma Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken nazından Min süyüme nişik anlatayımsan Ularından tuta almağaş Gözlerine karab süyümni Yüreğine senin salmağaş Şeşlerimden sıybap süyersinmi Sağınıp kilsen eğer yanıma Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken ağzından Şeşlerimden sıybap süyersinmi Sağınıp kilsen eğer yanıma Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken ağzından Şakır eli şakır yanlarına Kilesini şunday göresin Bir uçraşıp meni görsen eğer Qabat görmeysin de düzmesin Şeşlerimden sıybap süyersinmi Sağınıp kilsen eğer yanıma Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken ağzından Şeşlerimden sıybap süyersinmi Sağınıp kilsen eğer yanıma Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken ağzından Dillerimden kışıp nazlaganda Erip bitmem iken ağzından Соң бабақай, Лариса бит кияуде. Мында мен ғайыплы қалдым міне. Сен бит нәрсе, меңа бит кияуде болмасын деп әйтмәдің. Аны бит тілегенде тілейді білерге керек. Ярай, борчылма. Міне, сен бұйылғысы келесі елда Петра болмай қалмас. Бірер кірәшін шебәрі тағын болыр әлі. Шонда рәктірсің, әгәді енді анысын рәктір алмайсың екен, көрпіне тұтаң янына барысың, демші қаршық жанына. Ол сіңа қатының да табар, тирешәгіңні де әйтіп берір, ашуын кеттірсәң, керегіңні де берір. Менә кызлар, бағулар ол Рождестводан соң, Рождество көненнән соң башлана, кочмануга хәтле дәвам итә. Димәк, 7-сеннән 18-нә хәтле багарга мөмкин. Менә Рождественский сочельник көнне инде, ул көнне дә багарга ярый. Чөнки инде ул көнне итле ризыклар кабалар, багу эшләрен, күрәзә карау эшләрен башлап җибәрергә ярый. Менә мин монда 12 суган кабыгына туз салып чыктым. Ни өчен дисезме? Ник суган кабыгы? Суган кабыгы ул җирдә үскән җимеш, җирнең безгә биргән бүләге. Менә шушы суган кабыкларын хуҗабикә тәрәзә төбенә тезеп куя. Һәм инде исем куша. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Менә шушыларның кайсы иртәнге таңда җүешләнсә, шул ай жаңгырлы була. Инде кырылы калганнары, алар инде аяз була, кояшлы була дигән сүз. Бу хәтта менә февраль айларында туры килергә дә мөмкин җүешлеге, анысы буранны аңлата. Хәзер икенче төрле багуларга күчәбез. Бигрәк тә кызлар өчен кызыклы багулар. Монысы ел дәвамында һава ничек булуга багу булды. Бигрәк тә әүвәл без мунчада бага торган идек. Чөнки бүтән мөмкинлек юк иде. Мунча җылы, көзгеләрне менә шулай куябыз, шәмнәрне кабызабыз. Менә шушы шәмнәр янып тора, һәм үзебез инде күзне көзгедән алмыйбыз.
бір вақытны, менә шушы көзгегә, әйе, син монсына қара, син монсына қара. Үзеңне күрергә тиеш түгел син, менә шушы көзгенең шагылышы кабат-кабат коридор булып күренергә тиеш. Менә шуннан бер заманны каршыңа шәүлә чыга башлый. Ул шәүлә жақыная, бите ачык күренә. Кайсы берсендә ачык та күренми. Әгәр дә менә шул шәүлә инде көзгенең бу ягына чыгам дигәндә, чур мине түгел дип көзгене җавап өлгерергә кирәк. Чөнки анда күренгән образ һәр вакытта яхшы энергия булмый, кай вакыт ул начар энергия булып үлем очракларына китергән чагыда булды менә бу багуларның. Багуларның тагын берсенә күчсәк, кызлар бит инде һәр вакыт кияү көтә. Иң җайлысы, иң уңайлысы ничек, яңа урынга ятам, җегетем төшемә керсен, яки яңа урында төш күрсәм, төшем җураганым җыш булсын, җегетем төшемә керсен диләр. Менә бу уймак. Уймакка су салалар. Шырпылардан анда менә шушындай кое ясыйлар һәм кое ясыйлар. Монда инде берәр тузлырак әйбер ашап ятарга кирәк. Шуннан соң уймакка су салып, шушында кое янына куялар да, сөйгәнем кил, миңа коедан су алып ишер дип яталар. Менә мондый да бар. Аннан соң миндәр астына куя торганнарыннан расческа яки тарак. Әүвәл тарак булган бит инде, әйме? Кыз кеше ятар алдыннан таракка инде бик каты үзенең энергиясын сала инде, миңа җегетем төшемә керсен дип инде шундый уйлар белән төннә белән яныма кил, төшемә кер, шәшемне тара, үзеңнең кем икәнеңне белдер ди. Бу инде кем килеп тарыйсын белдерә дигән сүз. Менә шушындый багулар. Кияүгә чыгу чыкмау, тагын бер кызыклы багу бар кияүгә чыгу чыкмау турында. Монда инде кияүгә чыккан бер яшь киленнең балдагы йөзеге алына, туй балдагы. Һәм аны стаканга салалар. Менә шушылай иттереп стаканга сала. Кыз кеше шуңа озак кына карап тора. Шуннан менә шушы йөзек балдак ичендә ниндидер шәүлә күренә башлый. Шәүлә ачыклангандан ачыклана. Шунда, әгәр дә насип булган булса инде, синең сөйгән җегетең, кияүгә чыгасы җегетең шул йөзек ичендә, балдак ичендә күренә. Тик әлбәттә моны тагын ябып өлгерергә кирәк. Бу багулар бөтенесе чит энергиялар. Чит энергияларны чакыру, шуңа күрә вакытында бөтенесен җавап, бөтенесен эшләп, дөрес эшләп өлгерергә кирәк. Гәрәбә белән багу. Монысы иң кызыгы. Менә кызлар карагыз әле, менә монда гәрәбәләрне күплеге. Бәй, нишләп сүнде соң әле? Сүнәргә тиеш түгел иде. Катырак сулышыңны өреп җибәрдең ахырсы яра. Менә яңадан яндырдык. Менә бу гәрәбә. Гәрәбә. Кайсы якка тәгәрә, кайсы якка мине язмышым алып бара, шул якка тәгәрә дип әйтергә кирәк. Яле? Алып кара әле? Бөтенсенме? Юк, берсен. Берсен син аласың, берсен син, яме? Яле? Менә шушында, менә булай гәрәбә, язмышым кайсы якка бара, шул якка таба тәгәрә. Гәрәбә, әйтегез. Язмышым кай якка бара, шул якка тәгәрә. Яле? Ну? Әллә нижрак китмиш. Сөйгән җегетләрегез шушы тирәдә генә икән сезнең. Вот язмышыгыз әллә кайда түгел. Менә монда хәзер инде монсын эшләп карыйк. Менә ак кәгазь. 4 форматы алынган кәгазьгә без тәлинкә куябыз. Тәлинкәне куйганнан соң ул тәлинкәне каялы бирәле ручканы. Менә шушылай иттереп сызабыз. Бу сызык, значит, тәлинкәне сызып алдык. Менә монда хәрефләр язабыз. А, Б, В дип бөтен алфавитны язып чыгасы. Инде тәлинкәнең менә кайсыдыр бер җирен ничегрәк дип әйтергә икән. Менә монда ичендә тагын бер түгәрәк ясыйбыз да. Анда цифрлар язып чыгабыз, 0-дан алып 9-га хәтле. 10-ны куябыз, 10-ны да язабыз. Шушыннан соң менә монда бер ук сызарга кирәк. Кая куйдым әле мин тәлинкәмне? Волшебный тәлинкәмендә ук сыза торганы кая? Менә. Менә шушылай иттереп ук ясыйбыз. Бу спиритизм дип атала. Шуннан монда инде янып торган утлар булмый, бу бары тик шәм яктысында гына эшләнелә. Шуннан, ягъни мәсәлән Пушкинның анда или бүтән кешенең духын чакырасың инде. Ул син мондамы диюгә шаккатмалы бер хәл, шул шәмнәр селкенә, утлар булай килә башлый. Шуннан соң сорау бирергә кирәк. Сорауга я әйе, я юк дип кенә җавап килергә тиеш. Ягъни мәсәлән мин быел кияүгә чыганмы дип сорадың дисе. Шуннан менә бу тәлинкә әйләнә башлый. Ю или К хәрефенә или Ә
кыска е хәрефенә туктый. Шуннан соң, ягъни мәсәлән, син кызыксынасың ди, минем ничә балам була. Шуннан соң гаҗәп нәрсә, дух менә бу тәлинкәне артка таба күчерә, менә шундагы соннарны күрсәтә башлый. Ну, синең 3 була ди, әйме, яки 5. Менә шулай иттереп тәлинкә әйләнә башлый. Вот. Шулай иттереп күп кенә сорауларга монда җавап алырга була. Шуннан соң килгән инде спиритизм сеансы беткәч, чакырып китергән бу духны рәхмәт әйтеп, кире үз ешлыгына узатырга кирәк. Шуннан соң ул китеп бара, сез рәхмәт әйтеп барыгыз да каласыз инде. Шуннан тагын бер төрле менә тирә балалар төсле бармак белән битен телемне дә җуанып алдым. Иң борынгы багуларның берсе. Ул вакытта инде мич алдында яндыра торган булганнар, кызлар мич ягып, без инде монда тәлинкә белән яндырып карыйк әле. Менә шулай кәгазьне бөгәрлиләр дә, утлар сүнә, бары тик кәгазь генә янып кала. Хәзер яндырып карыйбыз. Менә шушы кәгазьнең янган шәүләсе артта торган анда стенагамы, берәр анда простыня илеп куйган булсалар, простыняга төшә, һәм шул шәүләгә карап инде кызлар багалар. Ягъни мәсәлән, анда бер атлы кеше килеп чыкты ди, ат кыяфәте. Синең кияүгә чыгасы җегетеңнең аты була дигән сүз. Синекенең, ягъни мәсәлән, атсыз гына ниндидер бер шәүлә күренде ди. Ишәк булмас инде ланысы. Димәк, синеке атсыз була инде җегетең, бер нишләтеп булмый аны. Шушылай итеп, менә әүвәл заманда шулай баккандар. Ана хәзер дә багып була. Бауның бит төрле юллары бар. Аннан соң кияүгезне белер өчен 4 король алырга кирәк, карталардан. Шул корольләргә 4 җегетнең сезгә симпатиясе булган 4 җегетнең исемнәрен кушасыз да, сез аны мендәр астына куеп җатасыз. Шуннан соң тишегезгә шул җегетләрнең берсе керергә тиеш. Шуннан да сезнең ул кияүгә чыгасы җегетегез булса инде. Әгәр дә инде булмый икән, ул җегет тишегезгә керми дигән сүз. Менә бу багуларны бары тик Рождестводан соң гына эшләргә ярый. Аңа хәтле халык бирелеп ураза тота, келәүгә җыри, Худайдан теләкләр теләп, иминлек сорый, саулык сорый. Инде Рождестводан соң рәхәтләнеп кызлар кияүгә чыгу турында, байлык турында, иминлек турында, ничә бала табу турында багылчыга барып бактыралар. Яки үзләре эшлиләр. Бабакай, менә өйләнү белән барып чыкмады инде. Алайса син миңа бәхет бир күп иттереп. Менә улым, син үзең бәхет дигән нәрсәне ничек аңлыйсың? Бабакай, берәр Мерседес инде. Менә, улым, күрәсең, үзең әйтеп торасың. Сез бит ул бәхет дигән төшенчәне бутыйсыз. Сезгә бит менә иң беренче урында акча кирәк, байлык кирәк. Менә әкрен генә күз алдына китерәле. Менә туган өеңдә рәхәтләнеп, тәмле иттереп йоклап ятасың. Иртәнге сәгать 7-дә әниең килеп, улым тор инде, күтеңә кояш төшкән бит дип сине иркәләп уята. Менә бу бәхетме? Бәхет, бабакай. Менә хәзерге вакытта бик инде хәзер һәрбер автобусга кергән сайын синнән QR-код сорыйлар. Менә сорамадылар икән, ул бәхетме? Бәхет. Бәхет. Менә күз алдыңа китер әле, улым. Менә дөньядагы һәрбер крәшен газетасы туган айларга жазылган икән, ул бәхетме? Бабакай, моның бәхетме түгелме икәнен юлы бик әйбәт белә инде. Шулай дисеңме? Әйдәле. Кыш бабай, беләсеңме? Быел безнең туган айлар газетасының уңышлары бик күп булды. Менә безне интернет шелтәрләрендә 40 меңнән артык подписчик карап барды. Инде газетабызны 1000дән артык кеше яздырып укыды. Кыш бабай, менә бу елның соңгы газетасын сиңа бүләк итеп бирим әле. Эй, рәхмәт төшкәндә. Шөкер итеп алып куйма. Булганына шөкер дип тә язып куйганнар менә монда. Рәхмәт, рәхмәт. Кыш бабай, безнең быел тагын бер уңышыбыз бар әле. Без федераль грант тоттык. Шуның кысаларында без республикадагы 40лап Крәшин авылы турында яздык. Шулаймы? Әйе. Кирәк бит, бик кирәк. Әйе. Менә киләсе елга Кыш бабай, безнең туган айларның 20 еллык юбилее була. Менә бит тагын юбилей. Әйе. Бар икән. Менә шушы юбилей елында да безнең подписчикларыбыз күп булсын, Кыш бабай. Шулай булсын, шулай булсын.
Бүтін крешін дүниясы бізді оқып, яратып барсын идем. Шулай, сізге де уңышлар тілейм қызым. Уңышлар болсын. Рәхмәт, бабай. Хөрмәтле қарындашлар, безнең яраткан подписчикларыбыз, барыгызны да яңа ел белән котлыйбыз. Хыялларыгыз тормышка ашсын, йортларыгыз бәрәкәттә булсын. Һәм инде һәр керәшен йортына туган айлар килеп торсын. Бабакай, сәлем. Исән молам. Каядыр күргәнем дә бар кебек инде. Кем әле син? Ничек инде, бабакай? Исемнәребез урыс, сөйләшәбез татарча. Кемнәрбез? Крәшеннәр. Җомырка буйбыз, бәйрәм итеп туймыйбыз. Кемнәрбез? Крәшеннәр. Без бит Крәшеннәр җылма КВН командасы, бабакай. Шулай менә. Ай, исемә төште. Карады, сез бит бик күп акча аттыгыз. 100 мең дип ишеттем. Дөресме ул? Ничә дип бетердегез? Шуның кадәр акчаны. Бабакай, ничек син аңлаттырга? 100 мең ул бит Римма Никитина кебек. Әллә бар, әллә юк. Бабакай, киләсе елга сырысыбыз килә синнән. Әйдә шаярта призовой фондына 500 мең яса әле. 500 мең ул бит Вадим Захаров кебек. Бер кесә генә сыймый. Эй, улым, әгәр дә үзегез тырышсагыз, мин сезгә миллион да ясарга бер нинди авырлыгы юк. Рәхмәт, бабакай. Киләсе сезонда да безгә уңышлар насыйп булсын. Амин, шулай булсын, улым. Бик зур рәхмәт.
Исән сау булыгыз, иң кирәклесе менә шулай. Алга таба барыгыз, балалар. Җыелдык һәм киттек! Ашыгып безнең яныга, эх яңа ел, җилкәдә күңелләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, җилкәдә күңелләрне, эх яңа ел, яңа елда чынга аша. Bütün bizning xəyallar, күктәге күк йылдызлар, ак юл теләп калалар. Эх яңа ел, җилкәдә күңелләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, җилкәдә күңелләрне, эх яңа ел, эх яңа ел, Saf мәхәббәт, сөюнең иң көчлесе, яңа елда изге теләк, шәп яңа кичәсе. Эх яңа ел, җилкәдә күңелләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, котлыйк әле бәйрәм белән, теләбез теләкләрне, җилкәдә күңелләрне, эх яңа ел, җилкәдә күңелләрне. Яңа ел, җилкәдә күңелләрне. Эх яңа ел, Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, мөхтәрәм ватандашлар, газиз Керәшен халкы. Менә монда чакырганыгызга мин бик шатман. Керәшеннәрне бик яратам. Менә быел бит инде Керәшеннәр командасы КВНда чемпион калды. Но не без моей помощи, конечно, да. Менә Керәшеннәрне мин Колорадский жук белән чагыштыра алам. Койдан килеп чыкканнарын белкем дә берми. Ну, бетерү инде бик авыр. Да. Менә икенче елга мин сезгә бары тик уңышлар телим, сәламәтлек, бәхетләр. Әйдәгез, Петровны ясагыз тагын. Икенче елга үзем киләм. Теге мин пилбәнкәне күбрәк пешерегез. Мин аны бик яратам. Уңышлар сезгә. Без булдырабыз. Яңа еллар белән. Куш бабай, син миңа бәхет алып килмим, булай да бәхетле, булган бәхетеңнең кадерен бел дидең. Хатын бирмим, димче гырпи булышыр дидең. Бабакай, мин бит артист кеше. Бәлки берәр кәчтем булса да бүләк итерсең миңа, ә? Шулай дисеңме, бөтен нәрсә кәчтемнән генә тора дисеңме? Эй, Ярар, мин синең гызырыңны үтим. Һай! Бабакай, нишләвең бу? Нишләвең бу, бабакай? Ой, ялгыштым. Урыслар әйтмешли, ошибочный эшләп ташландым. Хәзер төзәтәбез. Ой! Юк, бабакай, син миннән көләсеңме әллә? Син алай булай мишәр кыш бабай түгелдер бит.
Yok, tegel, min Мишәр Кыш бабай түгел, мин Керәшен Кыш бабайы. Кем Керәшен Кыш бабайын шақырды? Мин монда? Тукта, сине беркем дә шакырмады, нишләп йөрисең әле син монда? Ничек инде шақырмады Кыш бабай? Бабакай, син бит үзең, балалар күп, ярдәмгә үзең шақырдың. Кайчан? Хәтерләмисеңме? Юк. Ничек инде үзең хәтерләмисең, үзең вакытың юк дисең, үзең рәхәтләнеп, Керәшен карындашлар белән жал итәсең. Оныткан инде алайса, мин аны шакырганмындыр. Картлык галәмәте, улым, картлык галәмәте. Кара әле Кыш бабай, мин бит булай гына Кыш бабай булып китмәдем. Менә ир егетнең олыгайының 3 этабы була. Беренчедән ул Кыш бабайга ышана. Икенчедән Кыш бабайга ышанмый. Өченчесе ул үзе Кыш бабай. Шулай. Нәк, алайса син Кыш бабай инде. Нәк менә минем кызлар үсә, бара, син бит килмисең, өлгермисең. Шуңа үземә Кыш бабай булырга туры килде. Шулаймы? Әйе. Алайса әйдә инде син матур иттереп, менә безнең Керәшен карындашларыбызны быелгы яңа ел белән котлап кит инде, килгән. Кыш бабай, рәхмәт. Мин риза. Хөрмәтле карындашлар, сезне барыгызны да яңа еллар белән тәбрикләп китәсем килә. Сезгә бары тик гаилә бәхете, уңышлар, исән-сау матур иттереп яшәргә насип булсын. Яңа еллар белән сезне! Кышкыра сирәк кенә, сагынган сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмәреп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп, эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмәреп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп, сәнгәр елгалар шылтырап ака, нур сибә кояш көлеп. Алмагачлар акар ябынган, иркәм сине күреп. Эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмәреп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп, минем юлыма якты нурлар, алып кил күбрәк итеп. Ал сүгеләр өзеп бирермен, сиңа бүләк итеп. Эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмәреп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп, эзләдем бәгырем сине, еллар буе тилмәреп, туймас ахры мәңге туймас. Күзләрем сине күреп, күзләрем сине күреп. Бабакай, жұртыбыз матурмы? Хуҗабикәсе ничек жортыда шундый була инде, аның бик матур кызым, бик матур. Безнең җырчы Җәкәү җырты бабакай, әле менә быел гына ныклап эшли башлады. Шулай булса да, без бик актив, бик матур эшләдек. Жұртыбызда халык күп булды, төрле районнардан килделәр. Республиканың бөтен якларыннан килде кунаклар. Biz монда бик күп чаралар уздырдык, фестивальләр уздырдык, конкурслар уздырдык.
Менә киләсе елга да ишекләребез ачык булсын. Дуслар, туганнар килеп торсын. Шушы безнең җырчы Җәкәү җырты туганнарны, дусларны, карындашларны, бөтен Керәшен культурасын яратучыларны бергә җыйсын. Менә быел инде мине дә чакырдыгыз шулай бит. Бу бит тикмәгә генә түгел. Димәк, сезнең елдан ел мәдәниятегез үсә, культурагыз үсә дигәнне аңлата. Исән сау булсак, киләсе елга тагын да зурырак җирләрдә дә утырырга насип булсын безгә. Шулай бит. Менә бу йортыгыз шундый матур, шулай дәвам итсен. Шикләүләр бетсен. Аурулар шиксен. Һәм Җәкәү җырты безне тагын берләштерсен. Сау-сәламәт булсыннар карындашлар. Шат булсыннар. Безнең чараларга йөрсеннәр. Һәм безнең белән бергә булсыннар. Шулай бит, бабакай? Шулай, кызым. Яңа еллар белән дип кенә әйтәсе калды. Шулай бит. Яңа еллар белән, дуслар.
Ya улым, инде менә без керәшеннәр дип күкрәк сугырдык, тагын нинди дәрәҗәләргә ирештегез? Дәрәҗәләр бик күп, бабакай. Бөек Ватан сугышы ветераны, журналист Александр Маловка 95 яшь тулды. Татарстанның халык артисты Лена Бичаринаға 75 яшь тулды, бабакай. Юрий Чуктиев 3-нче мәртәбә театр өлкәсендә иң дәрәҗәле тантана премиясына лайык булды. Луиза Янсуар Кариф театры директоры итеп билгеләнде. Булды. Улым, булды. Hey, булары да бик җиткән. Менә әйтеп торам бит, кәрендәшләр, алар шундый ут халык. Бийсә бии, җырласа җырлый, кунак итә. Киләсе елга да исәнлекләр, саулыклар белән менә шушы булган bütün авырлыкларны артка куеп, бары тик алга дигән девиз белән яшәргә язсын. Бердәм булыйк, бергә яшәсәк иде. Менә шушы Татарстаныбыз гөрләп, күп милләтләр булып дуслык белән генә яшәргә насыйп булсын. Аллага шөкер, бүгенгесе көндәле бездән дә бәхетле ил юк дип уйлыйм мин. Исәнлекләр, саулыклар улым. Һәм инде бабакай да бергәләп яңа еллар белән! Мамыктай йомшак кар ява, мәшәкатьләр, сагышлар кала. Көтеп алам шыршын бәйрәмен, көткән кебек язгы җәйләрен. Яңа еллар шыршын бәйрәме, кулларымда чәчәк бәйләме. Көләшүзле кызлар әйләнә, ак мамыктай җепләр бәйләнә. Яңа yıllar şışı beyleme, Onlarımda şeşek beyleme. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene. Şışı beylemlerini kilmezge, Alıp kesin eyler şattıklar. Kurtasında birge Kulsun idi bugün vakitlar. Yaңа yıllar şışı beyleme, Kollarımda şeşek beyleme. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene. Mamıkka karda yuralır, Tırır idim şunda yuğalır. Ağlası ile şunda kürenip, Şırşı ılısına uğrenip. Yaңа yıllar şışı beyleme, Kollarımda şeşek beyleme. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene. Yaңа yıllar şışı beyleme, Kollarımda şeşek beyleme. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene. Yaңа yıllar şışı beyleme, Kollarımda şeşek beyleme. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene. Güleşizli kızlar eylene, Akmamıkta yipler beylene.